Шуннан соң Гайса янына Иерусалимнан фарисилар һәм канун белгечләре килделәр. Ни өчен синең шәкертләрең ата-бабалардан килгән йолаларны бозалар? Ашар алдыннан кулларын юмыйлар дип сорадылар. Сез ни өчен үзегезнең йолаларыгыз хакына Аллаһы әмрен бозасыз дип каршы төште Гайса? Аллаһы үз атаңны һәм анаңны хөрмәт ит. Һәм атасын яки анасын хурлаган кеше үлем җәзасына тартылырга тиеш дип әйткән. Сез берәрсе атасына яки анасына сиңа бирәсе бүләкне мин Аллаһыга бирергә вәгъдә иттем дип әйтә икән, аңа инде ата-анасын хөрмәтләмәсә дә ярый дип өйрәтәсез. Моның белән сез үзегезнең йолагыз хакына Аллаһы сүзен юкка чыгарасыз. Ике йөзлеләр. Сезнең хакта Ишагия пәйгамбәр алдан күреп дөрес әйткән. Бу халык мине телдә генә хөрмәт итә, йөрәге миннән ерак. Миңа табынулары бушка, алар кеше уйлап чыгарган кагыйдәләргә өйрәтәләр. Гайса халыкны үзе янына чакырып, тыңлагыз һәм аңларга тырышыгыз. Аллаһы алдында кешене авызына кергән нәрсә нәҗесли алмый. Киресенчә, авызыннан чыккан нәрсә нәҗесли дип әйтте. Шуннан соң шәкертләре янына килеп, сүзләреңне ишетеп, фарисиларның рәнҗүләрен беләсеңме диделәр. Күктәге атам тарафыннан утыртылмаган һәр үсенте тамыры белән йолкыначак диде ул. Калдырыгыз аларны. Сукырларны җитәкләп йөрүче сукырлар алар. Сукырны җитәкләп бара икән, чокырга икесе дә егылып төшәчәк. Безгә бу сүзләрне аңлатып бирсе дип мөрәҗәгать итте аңа Петр. Әллә сез дә һаман аңламыйсызмы диде Гайса. Авызга кергән нәрсәнең карынга керүе, аннан тышка чыгарылып ташланылуы сезгә аңлашылмыймы? Кешенең авызыннан чыкканы йөрәгеннән чыга. Аны шул нәҗеслидер. Явыз ниятләр, кеше үтерү, зиначылык, фәхешлек, урлашу, ялган шаһидлык итү, хурлау кешенең йөрәгеннән чыга бит. Кешене менә шулар, юылмаган куллар белән ашау кешене нәҗисләми. Гайса ул урыннан Сур һәм Сидон җирләренә китте. Янына шул җирләрдә яшәүче Канган хатыны килеп, «Әфәндем, Давыд угылы, кызган мине, кызыма җин кагылган, һәм ул бик нык газаплана» дип кычкырды. Әмма Гайса аңа бер сүз белән дә җавап кайтармады. Шәкертләре янына килеп, аңардан үтенә башладылар. Җибәр аны, югыйсә ул кычкырып безнең арттан килә. Гайса исә мин Исраил халкының югалган сарыкларына гына җибәрелгән идем дип җавап бирде. Әмма хатын якын килде һәм аның каршында йөз түбән капланып, «Әфәндем, миңа ярдәм итче» диде. Икмәкне балалардан тартып алып, кичекләргә ташлау яхшы түгел диде Гайса. «Әйе, әфәндем» дип җавап кайтарды хатын. Ләкин кичекләр дә хуҗаларының өстәленнән кыйлган валчыкларны ашый бит. Гайса аңа: «Әй ханым, синең иманың нык, сиңа теләгәнеңчә булсын» диде. Шул вакытта ук аның кызы савыкты. Мама. Аннан киткәч Гайса Галилея күле буеннан атлады. Ул тауга менеп утырды.
Yanına халык төркемнәре килеп, үзләре белән аксакларны, сукырларны, гарипләрне, телсезләрне һәм башка күп төрле авыру кешеләрне китерделәр. Авыруларны аның аяклары янына салдылар һәм Гайса аларны савыктырды. Телсезләрнең сөйләшүен, гарипләрнең савыгуын, аксакларның йөрүен һәм сукырларның күзләре ачылганын күреп, халык таң калды. Алар Исраил Алласын данладылар. Гайса шәкертләрен чакырып аларга: "Кешеләр кызганыч. Алар янымда инде 3 көн, ашарларына һич нәрсәләр юк. Аларны ач килеш җибәрәсем килми. Юлда хәлсезләнерләр", дип әйтте. Шундый төркемне туендырырлык икмәкне монда чүлдә кайдан алыйк, диделәр аңа шәкертләре. "Сездә ничә икмәк бар?" дип сорады Гайса. 7 икмәк һәм берничә кечкенә балык, дип җавап бирделәр алар. Гайса халыкка утырырга кушты һәм 7 икмәкне һәм балыкларны алып, шөкрана кылгач, аларны сындыргалады һәм шәкертләренә бирде. Шәкертләре халыкка өләште. Барысы да туйганча ашадылар. Калган сыныкларны 7 кәрзин тутырып җыйдылар. Ашаучылар исә хатыннарны һәм балаларны исәпкә алмаганда 4000 кеше иде. Халыкны кайтарып җибәргәч, Гайса кимәгә утырды һәм Мәгедән җирләренә юл тотты.